Фәрит Мөхәммәтшиннің Ақтанышқа сәфәрі районның Жиңу паркындағы билгісіз солдат хайкәліне шешекләр салудан башланды. Бейік Ватан сугышы башланган көнне хәтер акцияләре барлык муниципалитетларда да уза. Сессия утырышында бүгін төп мәсьәлә кадрлар алышын уйды. Район җитәкчесе Энгел Фәттахов июнь башында бу вазифадан азат итүләрен сорап гариза язды. Бүген Актаныш Республиканың социаль-икътисади үсеш рейтингында 12нче урында, авыл хуҗалыгы аеруча игенчелек, терлекчелек үсештә. Бу район халкының уртак хезмәте. Энгел Фәттахов эшне оештыру сәләте, максатлар куя белүе белән зур өлеш кертте, диде Фәрит Мөхәммәтшин. Татарстан Республикасы президенты Минниханов, Дәүләт Советы һәм Хөкүмәт исеменнән Энгел Навапулы Фаттаховка район һәм республика халкына куйган нәтиҗәле хезмәте өчен рәхмәт белдерергә һәм киләчәктә дә уңышлар теләргә рөхсәт итегез. Тормыш дәвам итә. Энгел Навапулының бүгенге абруе, тәҗрибәсе киләчәктә һичшиксез республикабыз өчен файдалы һәм кирәк булачак. Депутатлар күпчелек тавыш белән Энгел Фәттаховны вазифадан азат итте. Бер генә кеше каршы була. Ул үз эшчәнлеген Актанышта дәвам итәргә теләвен әйтте. Бик зур рәхмәт менә узак инде эшләткән өчен республика җитәкчесенә сезгә бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә итеп шушы районда калып, матур итеп шушы коллектив белән әйтергә кирәк, минем киләчәктә үземнең хезмәтемне алып барасым килә. Район башлыгы вазифасына яңа кандидат Ленар Зарипов. Тумышы белән Актанышның Күҗәке авылыннан. Хезмәт юлын электромонтер буларак башлаган. Сетевая компанияның Йорчаллы электр челтәрләре филиалы директор вазифасына кадәр хезмәт юлы үтә. Родом из Актанышского района. Очень многие вспоминали работу его отца, успешного руководителя хозяйства в те времена, депутата Верховного Совета ТАССР. Это говорит о том, что отец его таким был активным и хозяйственником, и политическим деятелем. Выразили уверенность, что сын по стопам отца пойдет. Район советы депутатлары президент Рөстәм Миңнеханов тәкъдим иткән кандидатураны бер тавыштан хуплады. Республикабыз президенты Рөстәм Нургалиевич мондый зур хезмәтне миңа ышанып тапшырган икән. Минем аңа бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Хөрмәтле район депутатлары, сезнең тавыш бирүегезгә мин бакыт үземнең күңелемнән рәхмәтемне белдерәсем килә. Алдагы тормышта да, алда куйган максатларга ирешеп, куйган бурычларны үтәп, бердәм булып, бергә булып, матур үсәргә ярсын. Фәрит Мөхәммәтшин район бүген ирешелгәннәрне Ленар Зарипов җитәкчелегендә арттыра алыр дигән ышанычын белдерде. Икътисади үсеш белән бергә Актаныш теленә, гореф-гадәтләрне саклаучы үрнәк район да әле дип ассызыклады. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы.